Исән кеше бармы монда? Беренче январны әйтерим. Торып өлгермисең, уже йокларга вакыт җиткән. Хатын дим, ашарга давай. Ашказанда бүреләр улый. Күземдә темнота, аякта дрожата. Бөтен җир калтырый бүген. Калтырый да, зато кичә герой идең. Опять Чапаев булдым да. Чапаев та булдың, Чапаевның аты да. Әнә холодильниктан ал да аша. Мин аны эчсәм хәзер сквозняк бәрә. Үзең алып бир инде, хатын. Алам инде мин сиңа хәзер. Мин төне буе посуда жуганда син гырылдап җыкладың. Ә син гырылдап йоклаган вакытта сине борчымас өчен мин морозильниктан пешмәгән пельмән кимереп йөрдем. Пельмән? Шарапҗан, хәзер апалар килә, мин нәрсә ашатам аларга? Вот сама и лежи и думай. А мин кипяток эчеп киләм. Ашказандагы пельменнәрем бүртмәсме?